Кеша, Кеша. Кеша, Кеша, Кеша нинди сүзләр белә? Рәхим итегез, рәхим итегез, любой товар кредит, мредит, никому не повредит. Отлично, молодец, молодец. Мәле, Кеша. Кеша, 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 Кеша. Ай. Нәрсә эшең юкмы әллә синең? О, Гали Галич, исәнмесез. Эшем юктан түгел, Гали Галич. Менә товар әйбәт үтсен өчен э, попугай алып куйдым. Э, татарча э, сөйләшә белә. Так, миңа товарны әзерләдеңме? Да, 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 ха, бер секунд. Шофер менә бирерсең. Ага, бер секунд. Чыпчык. Да, бу магазинга учредитель булу әйбәт булды әле. Киләсең товарны. Раз бирәләр. Эй, мужик! Син дуңгыз! Нәрсә? Ә, Калимуллин! Оу! Киләм дә. Нәрсә? Менә бу миңа дуңгыз диде. Точно ишеттем. Кешемени? Да! Андый сүзләр белми ул Гали Гали. Соң дуңгыз диде. Кеше нинди сүзләр белә? Абый әйбәт! Абый әйбәт! Сезнең колагыгызга ишетелгәндер, Гали Галич. Ха, бер генә секунд. Товарны алып чыгам. Щелка. Эй, мужик! Син дуңгыз, дуңгыз, шыр дуңгыз! Калибалин! Оу! Килә менә! Бу нәрсә миңа өч тапкыр, өч тапкыр дуңгыз диде. Өч тапкыр? Да. Ике генә тапкыр әйтергә тиеш ие. Хәзер үк наказать! Или бөтен инспекцияне, милицияне сиңа җибәрәм. Наказать! Кеша! Каравыл, каравыл, каравыл! Җаным җылкы! Бу бит депутат! Андый сүзләр әйтергә ярамый! Нинди сүзләр әйтергә кирәк? Абый әйбәт, абый депутат. Хуҗаң управа тапмаса, мин сиңа управа табармын. Карга кисәге. Эй, мужик! Ну син мине аңладың. Хәзер үк духовкага! Понял. Караул, я же хороший!